Ямле Eyik буенда урынлашкан Сәлих авылында дөньяга килеп, хәзерге вакытта Яңавыл авылында яшәүче кадерле әсәебез, өләсәебез, кайнабыз Баймөхәммәтова Гөлнур Хөрмәт кызы 70 яшьлек истәлекле гомер байрамын билдәләй. 1951 елның 20 августында Хөрмәт һәм Шәмсиямал Гаипьяновтарның тәүге һөю емеше 10 балалы ишле гаиләле тәүге бала була. Үденнән һуң туган барлык тугандарына ныклы терәк, ярдәмче һәм таяныс була. Баш баланың иңдәренә өйдәге барлык тормыш мәшәкатьләре, балалар өчен яуаплылык та ята. Шугалыр инде әсәебез гомере буе һәр эшкә игътибарлы, оста, егәрле, бөтә эште тәүәл башкарган, намыслы асылы менән хакландыра. 1970 елда Яңавыл егете Баймөхәммәтов Әхәт Муллагали улы менән тормыш кора. Улар матур итеп дөнья көтеп алып китәләр, үз кызга гомер бүләк итәләр. Кызганыска каршы әсәебез бик яшьләй генә яңгыз торып кала. Әмма ул тормыш авырлыктарына бирешмәй, артабан яшәргә күз таба. Совхоз эшеннән тыш өйдә малын да тота, кош-куртын да, баксаһын да үстерә. Безне тәмле икмәктәре, бәлештәре, коймактары менән дә хыйларга өлгерә. Безгә үз кызына югары белем биреп, матур итеп туйдар үткәреп, улы тормыш юлына бастыра. Әлеге көндә лә хаклы ялда булуына карамастан, әсәебез матур итеп дөнья көтә. Хыер, харыктар тота, күпләп кош-корт асрай, бакса сәсә. Кадерле без, ошы куанычлы көндә һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Авырымай, кайгы-хәсрәт күрмәй, балаларыңдың, якындарыңдың изгелеген күреп, мул тормышта озын-озак яшәргә ятһын. Күз нурларын түгеп, күңел биреп, төн йокламай карап үстердең. Хәзер һинең газиз балаларың шатлык, куаныстар килтерһен. Сау сәстәрең араһында без агарткан сәс тә бар. Һинһез әсәй тормыш ямһез, һинһез әсәй дөнья тар. Озын гомер, һаулык бирһен Ходай, баш иябез һинең алдыңда. Изгелегең өчен мең рәхмәт, кояш көлһен гомер таңында. Иң изге теләктәр менән кыздарың Гөлфия, Гөлфинә, Гөлфирә, кияүләрең Ирәндек, Марат, ейәндәрең Илнур, Айнур, Айдар, Дим, ейәнсәрҙәрең Ләйсән, Азалия, Гүзәл, бүләсәләрең Рамазан һәм Амелия, Өфө ҡалаһы, Морак, Бикеш ауылдары. Хөрмәтле Гөлнур Хөрмәт кызы, кадерле кешеләрегезнең һорауы буенча йыр бүләгебез һезнең тарафтарга юл ала. Юбилейгыз мөбарәк булһын, имен тормышта яшәргә ятһын. Dünyamı bulak ettin dahin, udin bulak buldun dünyala. Nazarını toyup idre bustuk, mühabbetli yalı o yala. Asakayım, inin minen yemli buldun ya. Yandarında şunday rahat bizge, başusunda koyaş yılmaya. Yandarında şunday rahat bizge, başusunda bәхет yılmaya.
килә. Туган нигез көтә агынып, иң матуры